Sinten kızı in yakta yaldızım Senin suyu kirek canıma Көңілім сені күтер Үміт жерде ертер Кел қадірлім зинһар яныма Әйе. Яхшы. Ярар көтәм. Әйдәгез. Иптәш майор, бір егет кіші өлтіру турында ғариза язырға тілей. Яхшы. Мен әлі генә шалтыраттылар. Кіртегіз. Кірігіз. Отырығыз. Исем фамилияғыз, туған еліңіз. Зайнуллин Искандер Ильдусович. Мың 1984 жылда туған. Сөйлегіз. Қойда, нишек, кімні өтердіңіз, нинди құрал қолдандыңыз, һәм мәйіт қойда. Мен сүйген қызымны өтердім. Ғазизова Шулпан Махмутовнаны. Давам етегіз. Қолға алыңыз мені, мен сүйген қызымны өтердім. Ишеттім. Қойда, нинди шартларда өтердіңіз, һәм мәйіт қойда. Ол менің арқада өлді. Нешік яшайым енді мен қазір, нешік яшайым. Коля, информация керек. Зайнуллин Искандер Ильдусович 1984 жылғы. Ғазизова Шулпан Махмутовна. Нешенші жылғы? 22 яшайды аңа. 22 яшьләр тирәсе. Таңлайым. Ол менің арқада өлді. Әйдәгіз, барысында тәртібі білән сөйләгіз әлі. Қойда, нинди шартларда таныштығыз. Менә шундан башлағыз. Çıtıgız. Şulpan. Шулпан? Нәрсе білесім келейді Шулпан турыда. Мен сүйдік Искандер. Тілесен ішлет. Йылдызым менің. Демәк, қыз қашып кетті. Һәм сіз аны шуннан берле күрмәдегез. Әгәр дә ул исән булган булса, ул Казанга кайтыр иде. 3 көн инде аның югалганына, мин аны бер каян да таба алмыйм. Инде эзләмәгән урын калмады. Минем аркада үлде. Әле үлде дип әйтергә иртәрәк. Аның мәетен күрүче булганмы? Соң ничек иртә булсын инде, әйтеп торам бит. Юк, ул юк, бер кайда да юк. Үле гәүдәсен күрүче булганмы? Мәетне таптылармы? Юк шул. Шулай булгач, бәлки ул дус кызларында яшыйдыр. Бәлки туган авылына кайтып киткәндер. Юк, минем эзләмәгән җирем калмады. Мин барсын да тикшердем инде. Мин ашамадым, йокламадым. Геләне генә эзләдем. Юк ул. Аңлашылды. Сез кеше үтерүдә түгел, кешене ирегеннән мәхрүм итүдә гаепләнәсез. Бу авыр җинаять, шуңа күрә суд карары булганчы, сез вакытлыча кулга алыначаксыз. Карагыз әле, сез аны исән дип уйлыйсызмы? Мин әлегә бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Без аны үзебез эзләрбез. Бәлки мин сезгә иртәрәк килгәнмендер. Әле әгәр дә ул исән булса, бәлки миңа эзләп караргадыр тагын. Без сезне иреккә чыгара алмыйбыз инде. Сез авыр җинаять эшләгәнсез һәм шуның өчен җәзага тартылачаксыз. Сезнең адвокат ялларга хокукыгыз бар. Әгәр дә баш тартсагыз, без сезгә үзебез билгелибез. Юк, адвокат кирәкми. Әтигә шалтыратып алырга рөхсәт итегез. Туганнарыгызга үзебез хәбәр итәрбез.
Менің әтейім Зайнуллин Ильдус Ғосманович. Ашықларбыз. Жоқ, сіз аңламадыңыз. Менің әтейім Зайнуллин Ильдус Ғосманович. Оля, сұрау бар еді. Зайнуллиннің әтесін ашықладыңыз ма? Неге ана башта оқымен айтмадыңыз? Отырып тұр, мен қазір. Сенмісіз? Сенбіз. Сіз бізге сөйлесіп алырға рұқсат етерсіз ме? Рахмет етіңіз. Рахмет. Рахмет. Әтей. Әтей. Нәрсе майтардың енді сен Искендер, ә? Меңа мында әлі нәрселер сөйлеп бітірділер. Емеш сен кімнедер ұрлап ябып тұтқансың. Емеш сол торда прокуратураға ариза жазарға келгенсің. Нендей әкият енді бұл тағы? Әкият түгіл әтей, мен жүлерлік ішледім. Қазір өзімді не ішлерге білмеймін. Нендей жүлерлік? Не сөйлейсің сен, ә? Қатыресің мекен, мен сеңа бір қыз турында сөйлеген едім. Мына мен аны ұрлап кетіп, меңа күйеуге шығарға риза болғанша коттеджда бекіліп тұттым. Анан соң түнне ол шығып қашқан. 3 тәулігінде мен аны таба алмаймын. Ол менің арқада өлді әтей. Сен? Кеш ұрладың? Нәрсе ойлап шығарасың сен тағы, ә? Сен ай неше ешсің ұлым, неше еш? Сақалыңа қарғанша ақыл кірме сақыр сеңа. Әтей, зинхар ярдәм ит меңа. Мен аңлайым жүлерлік ішлегенмін. Тек қазір не ішлеймсің? Нешік ярдәм етерге текшені мен сен, ә? Мен айтмейше, келір ұрын тапқансың бейт? Нәрсе, түрмәде шірейсің келді міне? Намос оянған емшаның. Эх, малаяқтығы, желгіме ұттың сен менің. Мен сені түрмеден құтқар деп айтмеймін. Текшіруші айтты. Өлі гәудесі табылмағыш бәлки ол исәндір дей. Зинхар әтей, ізлетіл шул қызны. Зинхар табағына көр әтей. Менің өзімнің кішілерім жетмеді. Негесің аны башта оқ мен айтмадың, ә? Менің турда ойладың мы сен? Менің репутация турында ойладың мы? Ішінің алай барып шығасын мен башыма да кетірмедім. Мен ол қызны бек яратам. Ол мені көре алмады. Нешлепсің әте мені бір кімді яратмай? Неге барсы да сенің арқадағына менің мойныма асылыналар? Ол андай түгілейді. Яратам емеш. Ярар болды жебеме. Сен де бит мені яратмайсың. Менің әнейім де жоқ. Менің яратасым һәм бик яратыласым келе. Қарайлы. Сен нәрсе сөйлегенін құлағың ештемісің біраз? Сен бит бүтінлей башына той тепкен кіші шекелі сөйлешесің. Стоп. Мә бұл мы сөйлешмасам, кім айтмышлей? Так. Мәлі? Қызның данныйларын яза тұралы? Исімі нешік, фамилиясы нешік? Нешенші елғы? Түс қияфәтінен дей? Қайда явап тұттың сен аны? Сансанышылар коттеджінде, өзлері Германияда алар. Мен ашқышларын алып қалдым. Әгер деп бұлай барып шығасын білген болса.
Білген болсам, сын бүйтті ол сеңа күшік баласы түгел малаяқтығы. Ай, Алла. Ярыла табылса. Мен сені түрмеден құтқарып қалырмын. Табылмаса. Түрмеге мен өзім де отырға қазір. Тек ол ғана табылсын еді, әтей. Ол ғана айсан болсын еді. Ай, қара қызалсыз мұны. Әзір еміш. Ұлым, сен менің тұрда ойладың мы? Менің карьера тұрында ойладың мы сен? Сен газеталардағы бірінші баласаны көз алдына кетіресің мі? Министр малайы кіші өлтіруде ғайыплене. Баласын тәрбиелей білмеген тура бола ала ма? Сен шул тұрда ойладың мы? Ғафу ет, әтей. Афу еміш. Қазір бір сәкіні тішлеп болмай о? Яздың мы? Яздым. Ай, Алла. Әйе, Роза, әйе. Yok, әлі менің ішім бітмеді. Ұнытмадым енді. Әйе, сен ұныттырырсың дей. Роза, ну сен де желігіме өтмесең еді. Әйттім мен сена, зақламы өзім қайтып жетермін. Сау бол. Сәлмісіз қайымыш. Әйе, бұл мен әлі Ғысманыш, әйе. Қалларыңыз, ішлеріңіз? Яқшы, бек яқшы. Менікі де ярайсы Аллаға шүкір. Қайымыш, сізге бек зор өтініш бар еді. Әйе, өзіңіз аңлайсыз енді. Сіздің больницаның ярдәмі керек еді. Сіз ашығыш ерден машинасы жібере алмақсыз ма екен? Санитарлар біле. Қая деп? Прокуратураға енді. Өзіңіз аңлайсыз енді, әйе. Жоқ, өзіме түгел. Малайға приступ болған. Әйе, ялғышлық біле келі білеккен. Не ішлейсің? Бұршыласың енді. Малай бет. Әйе, мен өзім мұнда. Рахмат қайымыш. Зор рахмат. Мәңгі ұнытмам. Рахмат. Так. Қазір ұлым, былай ішлейбіз. Сен қызын табуларын тілейсің? Тілеймін, әтей, зинхар. Табағына көрәні. Алайса мен әйткендерінің барысында ішлерге тейсің. Барышу ұшырақтағына мен сеңа ярдәм ете алам. Аңладың мы? Әрарат ешлермін. Қазір беріге ашығыш ярдәм машинасы келешек. Сеңа ауыру болып қаланырға керек. Башым ауырта деген. Біразға ғына больницаға кіріп жатырсың. Аңладың мы? Больницаға? Алар мені бүгін шығармайбыз деп еттілер. Шығарырлар, аны-саны сенің іш түгел. Важно, что в больницаға ятқаш, тыныңны да шығармыша ятырға дейсің. Сен мені аңладың мы, ұлым? Әтей, сен шулпанны ізләтерсің мұсың? Шул турыда сөйлешәбіз битенде. Әгер қыз исән болса, бәләсі кимерәк болыр. Только сен больниста тыныңны да шығармыша ятасың. Сен мені аңладың мы, ұлым, yok mu? Аңладым, әтей. Тек сен бір ғана табағына көрейді. Табарбыз. Ол пашалық әлден зор түгел. Аштын ішке кетірбіз, барыр табарбыз. Исән болмаса, барыр мәйіті болса да табылырға тейшаның. Аңладың мы? Әтей. Баштарақ ойларға керек едені. Алло, Анес. Білесің бе? Кадышевы поселығы турында информация керек. Әйе, криминал бойынша соңғы атынаға. Да. Білесің бе? Поселықта бір қыз үйғалған. Әйе, шуны жер астынан болса да табарға керек. Аңла, жер астынан болса да. Қайдан енді притон. Наркоточкалардан енді информациялар бар, барысында текшеріге тінту ясарға. Әйе, амон собыр, барысы да сенің қарамақта. Ну, анысың көзін қарайын, как хочешь. Білесің, Мәнәс,
Сиңа 2 күн вакыт, 2 күн, аңладың мы? Кызның данныйларын хәзер җибәрермен. Ярый, килештек. Сау бул, пока. Эй, кайсыгыз бар анда? Су китерегез. Малайның приступы башланды. Улымның приступы башланды. Су китерегез. Сен тот башыңны. Кылан, ойна. Ну, хәлләр бар Мәскәүдә. Теләсә нәрсә майтарырга була. Размах икенче малай. Кызларга да кытлык юк. Кызларга ансымында да кытлык юк ул. Үзләре кулга килеп керәм дип торалар. Син миңа менә шунысын әйт. Аппарат алып кайттыңмы миңа? Нәрсә искесе шомадымы ни? Иске аппарат белән яхшы фильм төшереп булмаганны син миннән башка да аңлыйсың. Минем менә яхшы сатыла торган, качественный фильмнар төшерәсем килә. Операторың начар булса, яхшы аппаратура белән дә җүнле нәрсә майтарып булмый. Ә мин оператор таптым. Менә дигән. Тик шунсы наркота өчен эштән куган булганнар. Шәп төшерә, зараза. Карадым әйберләрен. Яхшы. Аппаратура миннән. Сәгате штука. Килештек? Штука? Килештекме? Ярар, килештек. Егетләрем бар, кызлар гына табасы калды. Кызлар белән сөйләшенгән. Берсе наркоманка, икенчесе күбәләк. Әле тагын берне таптым мин. Кызы шәп. Тавыш алмаган. Күрсәтим. Где заложница? Заложница где? В подвале! В подвале? Где подвал? Там! Задержим. Ладно. Гюрза! Гюрза! Держи, попусть. Держи, спокойно. Левую руку в сторону поднять. Нормально что? Телефон! Нет! Задержи на один чисто. Увожу! Левую ногу на колено. Лицом вниз. Налево. Лежать! Лежать на пол! Лечь на пол! Лицом вниз. По ногам не смотри. Вниз! Лицо вниз! Товарищ полковник, ваше задание выполнено. Преступники задержаны, заложница освобождена. Ручкаға қарағыз әлі. Оңға, солға. Яқын келеміз, ерақлашабыз. Так. Сізні нәрсе борчый? Минем башым авырта. Қайсы түштен ауыртайын ол? Шигелерим шенши. Маңғай турунан бигрәк тә авырта. Мин чынлап әйтәм, мин ялганламыйм. Юк, мен бит сізні ялғанлайсыз демедім. Неге алай деп ойлайсыз? Былай гына. Мин ялганламыйм. Ул ялганлый. Кім? Ул?
Ол Шолпанны өтерді. Қайшақ менің янға да келе. Сен аны өзің көресіңмісің? Жоқ, ол бет менің ішіме кіріп отырған. Шунда ол мұнда іште. Тек ол менің ауызым білән сөйлей. Менің көзлерім білән қарый. Менің құлақларым білән ишетә. Мен әйбәт Искәндер. Ол әшәке явыз Искәндер. Ал сенде қашаннан берлі яши? Сен аны бірінші мәртебе қашан көрдің? Шолпан есімлі қыз менің арқада өлді деп қорықтым мен. Бик нык қорықтым. Йоқлай алмадым. Башым ауыртты. Шуннан соң ол келе башлады. Мен Шолпанны өтердім дейді де, менің ішіме кіріп қашты. Шолпан өлмәгән. Мен әтейім әйтті инде. Ол барыбер килә. Мен қорқам аннан. Сіздің нәсілде психиатрда дауаланушылар болғаны бар ма? Жоқ, білмейм. Ишеткәнем жоқ. Өзіңнің нендей аурулар белән ауырғаның бар? Грипптан башқа бір шеріне де білмейм. Мәктәптә нендей белгілерге оқыдың? 4 белән 5-легә генә. Мәктәптән соң вузда оқыдың ма? Университетта оқыдым. Йоқлый алмауының элегрәк булганы бар идеме? Әни үлгәч, төнлә күзләремне йомарга курка идем. Йокласам, куркыныч төшләр керә иде. Мәктәптә, университетта оқығанда үзеңне ничек итеп тоя идең? Нинди дип, башкалар кебек инде. Хәзер нәрсә турында уйлыйсың? Ул миңа сөйләшмәскә куша. Юк, ул да сөйләшсен. Менә мин хәзер сезгә сораулар бирәм. Сез бергәләп шул сорауларга җавап бирерсез. Ярыймы? Кичкенә вакытта балалар бакчасына йөрдегезме? Йөрдек. Яслига да йөрдек. Балалар бакчасына да. Үзеңне ничә яшьтән башлап хәтерлисең? Белмим. Әллә беренче сыйныфтанмы, бәлки икенче сыйныфтан, белмим. Балалар бакчасы, ясле? Без аларны фотографиялар буенча беләбез. Әти әнигезне яшь килеш хәтерлисезме? Әтине хәтерләмим. Менә ул әнисен көткәнен хәтерли. Кичкә караңгыга кадәр мәктәптә кала иде. Бөтен балаларны алып бетерәләр иде. Ул һаман әнисен көтә иде. Әллә бакчада булдым икән бу? Әти әнигез исән саулармы? Әни үлде дип әйттем бит инде. Миңа 7 яшь иде. Әти исән. Әйтегез әле, әтигезне яратасызмы? Әтине яраталар инде. Ничек уйлыйсыз? Әтигез сезне яратамы? Әти яратадыр. Тик аның бит вакыты юк. Ул һәр вакыт эштә. Кичкенә вакытта әнигез сезне кочаклап сөя, иркәли идеме? Ул да эштән бик арып кайта иде. Тик шулай да ул безне ярата иде. Әни үлгәч безне беркем дә яратмады. Әти һәр вакыт эштә. Аннан соң башка хатынга өйләнде. Әнә шул хатын аркасында минем әнием үлде дә инде.
көре алмайм мен ул хатынны, көре алмайм. Доктор, мен ардым, менің башым ауырта. Ярый. Ярый, соңғы сұрау. Қадақ деген сөзні керіге оқып көрсетіңіз әлі. Қадақ. Ярар. Бүгінге жетіп тұр, ертеге давам етербіз. Бізге кетерге мүмкін ме? Мүмкін, сізні алысы ұзатып қояр. Xeyirli kun. Сәмсіз, Рифат Қайымович. Сәмсіз. Рахмет, кез отырасыз. Ярар, сүйеп жіберіңіз. Неше кішілер? Мына Рифат Қайымович, теге симулянтыбызны яхшырақ текшеру керек деп ойлайм. Шекленесіз мәлі? Шекленем. Симулянт мекен? Алайса, диагноз қойырға шықмағыз. Психолог аның білән сөйлешті ме? Психолог та сөйлешті, өзім де сөйлештім. Мен шуңа көрә менә сезнең белән киңәшләшәсем килгән иде. Раздвоение личности күзәтелә. Менә үзендә яшәгән икенче Искәндәр турында сөйли. Башын рентгенга төшердегезме? Төшердек. Баш миендә дә тотрыклы үзгәрешләр күзәтелә. Эш урынынан, укыган җиреннән характеристикаларын сораттыгызмы? Ләкин алар килеп җитмәде әле. Былай характеристикалары начар булыр дип уйламыйм, чөнки үзенең сүзләренә караганда мәктәптә дә, университетта да яхшы укыган. Нәселендә психик авырулар юк. Яхшы. Үзен ничек тота? Калган пациентлар белән аралашамы? Үзен былай тыныч тота. Ләкин менә башкалар белән аралашмый. Йокысызлыктан интегә. Ярый. Тикшерү нәтиҗәләре әзер булгач, миңа хәбәр итәрсез. Тагын, әтисе килсә, кертегез, күрештерегез. Яхшы. Яхшы. Ярый, сау. Кысып тотыгыз, Искәндәр. Шулай. Шулпан тірілеме инде? Шулпаның больницадан шыққан деділер. Биклеп тұтуың турында милицияға ғариза язған. Мен биклеп тұтмадым аны. Теге Искәндәр шулай эшләргә кушты. Ярар. Алай артық ойнамасаң да була. Мында кеше қара көрінмей. Ашату турында сөйлештім. Әйбәт ашаталармы? Мин уйнамыйм, әтей. Ул Искәндәрдән кайчак үзем дә куркам. Ул әллә нинди сүзләр сөйли. Артист инде үзеңә. Нинди сүзләр сөйли инде ул Искәндәр сиңа? Сине барыбер төрмәгә утыртачаклар. Чөнки сине беркем дә яратмый ди. Әтиең дә, әниең дә, Шулпаның да яратмый ди. Интегеп яшисең дә юк ди. Искәндәр булды җитте. Уйним дигәч тә син алай утырышып җибәрмә. Әти, минем өйгә кайтасым килә. Ул Искәндәр өйдә минем янга килми иде бит. Хәзер караңгы төшү белән килеп җитә. Әллә нишләгәнсең әле син, улым? Төшеңдә качкан. Мин врач белән тагы сөйләшеп карыйм әле. Әти, әгәр дә Шулпанга әйтсәк, ул да килер микән? Килсен иде. Әйтербез, улым, әйтербез. Ярый, сау булып тор, улым. Даруларыңны эч, ярыймы? Ярар, әти, сау бул.
Мен сені бір йылдыз білән таныштырам. Ол Шулпан исемле йылдыз. Ол бик матур йылдыз. Минем дә шундый йылдызым бар иде. Син аны күзәтеп тор, яме? Әгәр дә җиргә төшән итә калса, шунда ук миңа хәбәр итәрсең, яме? Син бит аны көндез дә күрәсең. Ә мин күрмим. Булат. Неге сен дәшмисең? Сен мине танымыйсыңмы әллә? Мин табылдым бит. Югалган кеше генә табыла ул. Синең дә югалуың шуның хәтле генә булган диләр. Булат, мин больницада яттым. Менә хәзер милициядән гариза язып кайтып киләм. Син минем хәлемне дә белмәдең. Бик беләсем килеп тора иде, ди. Ай буе ухажерым белән нишләп яттыгыз икән соң? Сиңа хәзер эшкә чыкмасаң да ярый. Акча күп. Булат. Рәхәтләнеп типтергәнсеңдер. Сөйлисең син, Булат. Мин бер ай буе тоткын булып яшәдем. Әйтәм, аны матурайып киткәнсең. Тоткын булган кеше ач тора ул. Ризыктан баш тарта, ирек турында уйлый. Күрәм, сиңа ач торырга туры килмәгән. Булат. Кешечә сөйләшеп аңлашыйк әле. Зинһар, җин гайбәт сүзләргә ышанма. Мине тыңла. Тыңлаганы да бик җиткән. Искәндәрнең шөрөпләре ычкынган диләр. Хәзер шуңа күрә миңа кире кайтырга уйладыңмы? Вакытлыча. Психбольница табиблары яраткан егетеңнең шөрөпләрен бырып җибәргәнчеме? Кем мондый гайбәт сүзләр сөйли сиңа, Булат? Айсылу әллә? Булат, мин яратам сине. Мин сине бик яратам. Миңа бер нинди Искәндәр дә кирәкми. Әгәр бер тапкыр ялгышканмын икән, мин аның җәзасын алдым инде. Күрәм, сүз запасыңны тулыландырып кайткансың. Тик Айсылуга кагылма, яме? Син аның кисеп ташлаган тырнагына да тормыйсың. Җилбәзәксең. Шул ярым акыл Искәндәрең бик туры килеп тора үзеңә. Безнең арада барысы да бетте. Әгәр дә тормышымны бозарга уйласаң, кара аны. Шулпан? Мин синең кайтканыңны белмәдем. Хәлең ничек? Ярыйсы гына, зыян юк. Сау булыгыз. Сау бул. Шулпан. Шулпан. Кичер мине зинһар өчен. Без Булат белән өйләнешергә булдык. Бергә яшибез. Котлым. Икенче атнада туйыбыз. Сине Искәндәргә кияүгә чыккансың диделәр. Искәндәр белән туйыбызга килерсең бит. Искәндәр беләнме? Туйыгызгамы? Әлбәттә килермен. Әлбәттә килербез. Әлбәттә. Сау бул.
Хәлләр шәптән түгел ахыры. Шулаймы, доктор? Дөресен әйтүегезне сорыйм. Әйе, улыгызны озак һәм интенсив рәвештә дәваларга кирәк булачак. Ул булай үзе тыныч авырулар рәтеннән, ләкин хәзергә без аны клиникадан чыгара алмыйбыз. Мондый чиракта инвалидлык бирелә. Нигә булай булып чыкты соң бу, доктор? Соң бит нәсел нәсәптә булган нәрсә түгел. Нәселдә булмаган психологик авырулар гаиләдән башлана. Димәк, тәрбия биргәндә нәрсәндер күздән ычкындыргансыз. Соң нәрсәне күздән ычкындырыйм инде? Какмадым, сукмадым. Бүтән тырышуым, тырмашуым кеше арасына кирүшкә күтәрү булды. Бүтән тапканымны гаиләгә өйгә алып кайттым. Соң нигә булай килеп чыкты соң бу? Кайда ялгыштым мин, доктор? Гаиләдәге шәхси интим мөнәсәбәтләрдә бик сак булырга кирәк. Белүемчә, Искәндәрнең әнисе үлгәч, сез бик тиз генә өйләнгәнсез. Баланы әбисенә озаткансыз. Әбисе үлгәннән соң аны мәҗбүри рәвештә үги әнисенә кайтаргансыз. Аның үги әнисенә мөнәсәбәте шәптән түгел. Ул аны үзенең әнисен үтерүдә гаепли. Нинди үтерү булсын инде ул, доктор? Соң әнисе үлгәндә ул бит әле берни аңламый торган сабый бала иде. Яшь бала фантазиясе, беләсезме? Шул икенче хатынга өйләнгәнемне кичерә алмадым. Менә сез хәзер дә улыгызны аңларга теләмисез. Аның күңеле, бала күңеле бик сак. Гаиләдә булган ызгыш талашлар аңарда менә тирән яра калдыра. Соңыннан бик күп еллар узгач, менә шундый трагедияларга китерә дә инде ул. Кызганычка каршы, ата-аналарның күбесе үзләренең балаларына берни аңламаган курчак итеп кенә карыйлар. Соң, доктор, аерылышу талашу бер миндә генә булган нәрсә түгел бит. Меңләгән, миллионнаган гаиләләр шулай яшиләр. Аңа карап кына бит барысының да баласы акылдан язмый. Әйе, мондый очраклар күп түгел. Шуңа күрә ата-аналарның күпчелеге үтәр, бер бездән генә калмаган дип уйлыйлар. Ә менә вакыт узгач, нишләп булай булды соң әле дип баш ваталар. Кызганычка каршы, хатаны төзәтергә инде соң була. Хәзер нишләргә соң инде миңа, доктор, Аңладым мин, аңладым. Икенче хатын беренчесенә караганда яманрак икәнен дә аңладым. Соң аннан ни файда? Улыгыз янына ешрак килеп бирегез. Аның психологиясе кичкенә баланыкы кебек. Менә кичкенәдән ата тәрбиясе, ана назын алса, кичкенәдә күрмәгән. Яңадан үз хәленә кайтуы мөмкин. Тик шуны онытмагыз. Кабатлап әйтәм, бала күңеле бик сак. Күңелсез истәлекләр, исенә төшсә, ул аңа тискәре йогынты ясауы мөмкин. Күбрәк үз әнисен яратуыгыз турында сөйләгез, үги әнисен исенә төшермәгез. Күңелле истәлекләрне искә төшерегез. Даруларның да файдасы тиюе бар. Эх, доктор. Искәндәр, улым, Искәндәр. Илсөяркәй, беренче мәхәббәтем. Менә хәзер син минем янымда булсаң икән ул. Шулпан йылдызым минем. Шулпан йылдызым минем. Син исән бит. Исән. Хәлләрең ничек, Искәндәр? Хәлләрем әйбәт. Утыр. Менә сине күргәч, бөтенләй яхшырды. Беләсеңме? Хәзер теге килми башлады бит. Теге кем ул, Искәндәр? Теге. Сине урлап китеп үтергән Искәндәр. Мин исән бит, Искәндәр, исән. Мине беркем дә үтермәде. Исән шул.
Исән шуңа шатланам да инде. Беләсеңме, мен сине шундый сагындым. Менә бу кулларыңны, бу чәчләреңне, күзләреңне шундый сагындым. Искәндер, Беләм, сиңа тияргә ярамый. Ерактагы йолдызым гына шул син минем. Искәндер, кара әле, мен сиңа нәрсә алып килдем. Җиләк җимеш. Син яраткан пәрәмәч. Шундый тәмне. Шундый тәмне. Әнием пешергән кебек. Беләсеңме? Бер вакытны әнием пәрәмәч пешергән иде. Шундый тәмне ул. Мин аны яшереп куйдым да. Аннан соң мәктәпкә алып барып, малайларга ашаттым. Шулпан, Әйе, тыңлыйм, Искәндер. беләсеңме, ни өчен мин сине яратканмын икән? Белмим шул. Син бит минем әниемә охшагансың. Менә кулларыңды әниемнеке кебек. Назлы, йомшак. Чәчләрең дә аныкы кебек озын, кара. Күзләрең дә нәкъ әниемнеке кебек. Яле, башымнан сыйпа әле мине. Менә әйтәм бит. Әнием дә шулай башымнан сыйпый иде. Шулпан, син беләсеңме? Бала ана назыннан, ана җылысыннан башка яши алмый икән бит. Балага ана назы бик кирәк икән бит. Ә мин үги әнием белән үстем. Ул минем әниемне үтерде. Мине дә яратмады. Шуңа шундыйдыр инде мин. Ярый, Искәндер, миңа китергә кирәк, яме? Сиңа калам бугай. Булатын көтәдер инде. Юк. Булат Айсулыга әйләнгән инде ул. Бер-берен яраткан парларны аерырга ярамый икән. Барыбер сөйгәнеңне, үзеңнең сөйгәнеңне дә аерып алалар икән. Ә теге әшәке Искәндәр синең тормышыңны җимерде. Ярый китте әле. Ул минекен дә җибәрмәкче иде. Беләсеңме, ул миңа нәрсә ди? Сине беркем дә яратмый ди. Әниең дә, үги әниең дә, әтиең дә берсе дә яратмый ди. Әллә ул аларның гелештә булганлыкларын мин аларга вакытлары җитмәгәнен белми инде. Искәндер, ул тагы килсә, син аңа ышанма, яме? Тыңлама аны. Син әниең дә, әтиең дә бик ярата, мин дә бик яратам. Ничек дидең, Шулпан? Яратам дидеңме? Әлбәттә яратам. Кешегә авыр сүз әйтү бик җиңел икән ул. Ул үзеңә әйләнеп кайтса гына аңлыйсың икән аны.
Моңсуланма, Шолпаным. Айда мен сені бір достым білән таныштырам. Мен сені шундай күттім. Түнне келірсің дә көрмей қалармын деп қорықтым. Менің әтейім дә бит. Түнле яйса мен йоқлағаш қына қайтайды бит. Шуңа мен менә бу достымны сені күзәтергә дип тәрәзә төбенә қойдым. Түнле синең килгәнеңне күрсә, ул шунда ук миңа хәбәр итәм диде. Мен түнле йөрмим инде, Искәндәр. Кем белә бит. Аннан соң күктә әнә теге якта бер йолдыз бар. Аңа ай белән кояш гашыйк булганнар. Күк йөзендәге иң матур йолдыз ул. Көндез аны минем дустым гына күрә. Ә мин кич белән, аннан соң иртә таңда күрәм. Шул йолдыз миңа син булып килә. Мин беләм инде. Тырылсам да син барбер минең белән булмаячаксың бит. Ә ул һәрвакыт минем белән. Ул айны яратмыйм. Сине генә яратам диде. Син минем кояшым диде. Аның да исеме Шолпан икән. Мин китим инде, Искәндәр, яме? Син терел, яме? Мин тагы килермен. Шолпаным минем. Ташлама мине, йолдызым. Шәфәк сүнгән ай калыккан чакта, төнге күктә балкый йолдызым. Мин бер кызны сөйдем, Шолпан йолдыз дидем. Ташлап китмә мине, ялгызым. Кайда син төн кызы, иң якты йолдызым. Синең сөю кирәк җаныма. Күңелем сине көтә, өмет җирдә йөртә. Кил кадерлем, зинһар яныма. Күкләр миңа бәхет теләгәндер, сөелергә җиргә яралдым. Йолдызлардай балкып, ай кояштай шашып. Яраттым мин сине,